Муса Гәрәевнең исеме ил тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Бөек Ватан сугышы елларында 250дән артык хәрби очыш ясаган, дошман илбасарларын кыйраткан легендар шәхескә быел 100 яшь тулган булыр иде. Бүген без Муса Гайса улының туган авылы Иләкшидә. Һәм инде Зәһин апа яшәгән йортка керәсебез килә. Без аның белән инде элемтәгә чыккач та, ул Муса Гайса улының шул тиклем гади, кешелекле булуы хакында әйтте. Уллар белән дә кул бирешеп түгел, ә кочаклашып, үз туганы кебек һәркемне кабул иткәне хакында сөйләп узды. Сезнең белән аның янына узыйк әле. Зәһинә Нафикова хезмәт ветераны. Агымдагы елда 85-нче яшен каршы алучы ханым Муса аганы бик хәтерли. Самолеты кайта торган ие, ул гел самолет белән кайтты ул вакытларда. Авылны башта үтүбәсенә шәк кына тимәй ачуым килмәсә, 3 тапкыр урап чыгадыр ие өстән. Аннан барып төшәдер ие. Ondan biz onun артын biz самолет түгел, машинада күрмәгән ташишмә, жүгерәдер самолеты артыннан. Аны иңәп кайтканда да барабыз аның артыннан. Шуннан өйлешеп балачага бит инде әлеге дә баягы капка төбендә торабыз. Муса зәй кушкандыр инде сеңнесе алып бер олы тарика кәмпитне безгә таратып чыкты. Ул вакытта без кәмпит күргән кешеләр түгел. Сугыштан соңгы еллар инде булар. Авыр еллар. Ул бик гади, бик сибәри, бик кешелекле, олыларны шул кадәр матур итеп уважать-тәдри. Аның мин аламаягын бала булсам да күрмәдем бергә. Бик ачык ие кешеләргә. Шундый достин матур сибәр җегет ие. Шул безнең авылның сибәр җегете. Аның тумышы Иләкшидә, шушы Иләкшидә туган, Иләкшидә яшәгәннәр алалар. Шушы Иләкшидән күченгән Ташишмә барлыкка килгән. Менә безнең картәтәйләр, шул Муса зәятәләре Иләкшидән күченгәннәр барсы да. Агач ичендә булган, башта Ташишмә. Әле аның агачлары мин үскәндә дә урамда хәтсез әле, имәннәре. Бик матур авыл ул. Ташишмәкәйләр бетте. Кешесе бетте. Яшьләр тормай, картлар үлә. Шулай итеп кешесе бетте Ташишмәнең. Тапшырубызның киләсе герое Фәнүс Абаев. Ул 1980ннән алып 2011 елга тиклем Бишкурай урта мәктәбенең директоры булып хезмәт куя. Собы чагында күргән Муса агасын, әйе, якын күреп Муса агам дип сөйли ул герой хакында. Фәнүс ага яхшы хәтерли. Якташыбыз аларның йортында еш кунак була. Баевлар һәм Әгәрәевлар гаиләләре заманында гаилә дуслары булып гомер итә. Bu büyük şahıs turunda isteliklerini Әнисә Газизянына сөйләгәннәрдән башлыйсым килә. Zamanında birinci gaile şu işepten Musa abinin әтисе Гайса, әнисе Гүлнәфисә Ташма авылына чыгып китеп үзләренә башка колхоз төзегәннәр. Ул вакытта инде тиз генә мәктәп төзергә мөмкинчелек булмаган. Шуңа күрә Муса абый әниләрдә квартирада торып, башлангыч мәктәптә укый. Әниемнең абыйлары берсе Мәхфурҗан, алар матур гына скрипкада уйнаганнар, һәм шул ук вакытта тальянда уйнаганнар. Аларның уйнаганына сокланып, Муса абый тыңлап утыра торган булган. Аның абыйлары сугышка китеп, шул көйгә хәбәрсез югалганнар. Муса абый ике тапкыр Советтар Союзы герое исем әйләнеп, сугыштан исән-сау әйләнеп кайтырга язган. Әтибаев әдип Камалар колхозының вакытта бик данлыклы колхоз председатель булып эшләгән. Әти белән
Musa abi bik dost yaşaganlar. Hem Musa abi kolxozga şuruq vaqtda yardım etken. Ne bizning indi şuşulay ettirip Musa abining torundağı istelikler şuşulay qalgan. Ol o'zi bik ataqatli, bir qatlı hem bik yardımcı kişiydi. Ol gadi bir vaqtda da min iki taqdir Sovetlar Soyuzu Giroyi deb maqtanıp yürmedi bir vaqtda da yardımcı hem yumurga da boy. Musa abi şaşkanda eydagi şey içip gitemiz. Yok, eneka şey kim var deb aytırgan idi. Benim xatirimda tag'in bir voqea saqlana. Bu 1982 yılda direktor kabinetine tüz gavdali, o'zini mana degan motor etib kiyingan abzi kelib kirdi. Ul o'zining Musa abining birinchi o'qituvchisi deb etib tanishtirdi. Ul ko'p vaqtlar bek tanıqlı o'qituvchi Muratov Nazimov edi. Onun hazırlanıp maktabning 50 yıllık yubileyini o'tkazdik. Arxiv materiallarından faydalanıp maktabning bir zalın Lyotchik Gareyev muzeyi etib yanarttık. Yuqorida dereceli qonaqlar bilan birga Musa abi shu muzey bilan tanishib chiqdi, ham bik qanoat qoldi. Quchoqlab, qo'limni qisib, meni bik zo'rlagansiz dedi. Bayram klubda davom etdi. O'l chog'da barliq xalq kuchli qo'l shovurlari bilan qarshi oldi. Bu kunlarni men g'ururlik bilan esga olaman. U bizning ko'ngillarda her vaqtda da yaxshi bo'lib saqlanır. 1982 yılda maktabning 50 yılligini o'tkazganda Musa abi da qaytgan edi bitindi. Mana shunda tushgan kartochkalar, mana endi madaniyat yurtida davom etdi bitindi. Mana shunda Musa abini ko'rasiz endi Rahmanov, mana birinchi o'qituvchisi Nazim bobay ham boshqalar endi. Şuna menimde birge jiyilishib Musa Garayevning iki tapqir Sovetlar Soyuzu Giroyi bizning donliqli yaqtaşımız degan zol format etgandik. Mana shunda birga tushgan kartochkasi. Mana endi mana shu birinchi o'qituvchisi Nazim bobay, Rahmanov, Aysha opa ham o'qituvchi Zeynep opa Degatova, Musa Garayev, mana men bo'laman endi. Mana bu kartochkada endi mening aniyim. O'rtadag'isi Musa abining iptashi ham boshlang'ich klass o'qituvchilari Shamsiyeva opa. Musa abi mana shu kartochkani o'zi tushirgan edi. Şimdi qaytgan vaqtda bunda bütün veteranlar bilan kartochkasi bilan tushgan vaqtda nechanchi yillar ekanini aytolmayman. Mana shunda endi mana mening aniyim, atiyim Galina Alexandrovna iptashi Musa abining, Musa abi korrespondent. Bizning uyga tushganlar shu kartochkada.